Нәрсәләр өйрәндек без менә шушы 2 атна дәвамында? Әйткәнемчә инде, без тарихка күз салдык. Төркия кинематографының башлангыч билгеле инде, бик теге урыны белән сәер, бик кызыклы булган. Безгә менә дөнья күләм танылган Звездные войны бар бит инде. Төркиянең үзенең Звездные войнылары бар икән. Безгә шундый фильмнар, чит фильмнарны күрсәттеләр. Без аларны карадык, анализладык. Һәм безнең уку процессы барды. Лекциялар эчтәлеге шулай ук бик күп төрле иде. Әйтик, фестиваль фильмнары, телевидение сериаллары, мондый кинотеатрда күрсәтә торган фильмнар булсынмы ул, Төркия тарихына бәйле фильмнармы, шулай ук бик кызыклы кинематографта хатын-кызлар дигән темаларга без берникадәр аралаштык. Мин Синан сәнгать институтының кино һәм телевидение кафедрасында булдык без. Менә анда студентларны ничек әзерлиләр, аларның базаларын нинди, никадәр бай ул, яки аның нинди кимчелекләре бар. Шулай ук анда шәхси фирмаларда чәчәк ата икән. Безгә шуның турында да сөйләделәр. Нәкъ менә кино өлкәсендә шәхси музейлары бар, анда архив, ул архив бик бай. Берничә мең фильмның копиясын саклый ул, һәм шушы өлкәдә нәкъ менә инде Төркиянең бай кинематографының тарихын саклау өстендә эшлиләр андагы команда. Монда безгә үзебезнең фильмнарыбызны бер-беребезгә күрсәтергә, безнең мөхитебез белән якыннанрак танышырга, киләчәктә бәлки копродукция өчен мөмкинлекләр ачарга һәм билгеле инде тәҗрибә ягыннан да безгә менә кинематограф белән ныклап шөгыльләнүчеләр үзләренең кыска фильмнарын да булдырдылар. Шулай ук фотографлар билгеле инде фотосурәт белән шөгыльләнде, сценарий язу ягыннан да тәҗрибә тупладык без берникадәр. Гомумән бу мәктәп әгәр дә нәкъ менә кинематограф юнәлеше буенча шушы җәйге укулар дәвамлы була икән, бу киләчәктә бик зур һәм яхшы нәтиҗәләргә китерә дип саныйм. Мин гомумән үземә бер шарт куйдым. Мөмкин кадәр тирәнрәк өйрәнергә, Төркия кинематографын мөмкин кадәр тирәнрәк өйрәнергә һәм аның Татарстан белән аермаларын һәм охшашлыкларын табырга. Чөнки менә Төркия кинематографын мин бик югары дәрәҗәдәге фестиваль фильмнары буенча һәм билгеле телевидение сериаллары буенча беләм. Һәм безнең уку барышында шушы сораулар мине иң борчыганнарыннан булды. Һәм менә безнең Татарстанда милли фильмнарның прокаты буенча бит инде мәсьәлә бик актуаль һаман да. Фильмнар төшерелә тора, ләкин аларның киләчәге нинди. Төркиядә дә минем иң кызыксынып сораган сорауларым ул менә фестиваль фильмнарын алар фестиваль өчен генә төшерәме, яки алга таба алар аны прокатка җибәрәме. Шулай ук телевидение өчен төшерелгән сериалларның үзенчәлекләре нидә һәм аларны бөтен дөнья йотлыгып карарлык икән. Алар мондый нәтиҗәгә нинди юллар белән киләләр, сире нидә. Татарстан белән Төркиянең әйткәнемчә инде гелдә мөнәсәбәтләре бик тату булды. Һәм соңгы арада нәкъ менә безнең Казан халыкара мөселман киносы фестивале аша да һәм менә шундый яз укулары кебек программалар аша да без үзебезнең хезмәттәшлегебезне ныгытабыз гына. Әйтик, безнең кинофестиваль һәм Төркия дөньясы дигән документаль фильм фестивале арасында хезмәттәшлек бара. Ул рәсми килешү нигезендә инде аңа кул куелган. Шулай ук безнең менә копродукция җитештерелә. Мәхмүд Галәүнең
әсәре буенча, мөхаҗирләр әсәре буенча Сафа һәм Саҗидә фильмы төшерелә. Шулай ук менә безнең яшь режиссер Рөстәм Рәшитов безнең мәдәният министрлыгына субсидия алып, Төркиягә барып, хәзер әйтәм, Садри Максуди турында документаль фильм өчен материаллар җыеп кайткан һәм ерак йөрисе юк. Быелны безнең Россиядә, Төркиядә дә шул нисбәттән чаралар оештырыла һәм шунысы сөендерә. Төркиядә безне җылы каршы алалар һәм без дә Төркия кунакларын колаш җәеп гөлдә көтеп торабыз. Һәм аралашырга да безгә бернинди авырлык та юк. Ничек дип әйтим, мәдәниятебезнең нигезләрендә дә уртаклыклар күп, телләребез дә бик охшаш һәм бергә шушы юнәлештә эшләүгә безгә монда бер киртәләр дә күрмим.